Ознакайның Яңа Юл микрорайонында футбол манежы төзелә. Бүгенгесе көндә монда фундамент эшләре төгәлләнеп килә. Манеж ябык булачак, димәк, ел әйләнсә спорт белән шөгыльләнергә мөмкин. Кырында машиналар тукталышы ясау, тирә-ягын яшелләндерү һәм төзекләндерү дә каралган. Бүген муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин биредә эшләрнең барышы белән танышты. Яңа юлда Шуша Республика программасы негізінде футбол манежы спорт комплекс төзелә. Яңа юл халкы күптән сораган безгә дә берәр шундый спорт комплекс кирәк дип, менә Аллага шөкер, быел шундый спорт комплекс төзелә. Рәхмәт безнең рәисебезгә, Рустам Галечка, аның ярдәме белән безнең шәһәребездә, Яңа юл микрорайонында шундый өр-яңа спорт комплексы булачак. Анда инде балалар бик күп, яшьләр дә бик күп. Бу инде шул Яңа юлның бер үзәге булып торыр дип уйлыйбыз.